Elhamdülillahi Rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli Hızır TV tamaşaçıları, efirde imamdan sırık tapşırığı. Rabbimiz Allah til aşkışları bilip şuşu tapşırığımızın da faydalı kılırga nasip etseydi. Elbette ilim alu her bir bizge farız. Özümüzün tapşırılarımız da sizge şuşu izgi yılda ilim alu yılında biraz gına buluşsa da biz de inşallah şad bollar idik. Rabbimiz rahmetine erişirge bizge de sizge de nasip olsun. Şimdi bugünkü tapşırığa kelgende hürmetli tamaşaçılarımız, bugün bizde konakta sizden kelgen sorularga cevap berüşübüz. Şimdi özümüzün mübarek bulgan Özümüzün Kazanımızın üzerinde urnaşkan Mercani Meşitinin imamı Anzar Hazret Miftahov. Anzar Hazret, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ve Aleyküm Esselam ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Günlerimiz hayırlı olsun. Amin. Allah Rabbimiz başlagan işlerimizni hayırlı kılıp, gamel, gıybedet yolunda vakitlarımızı uzdırgan nasiplerden eylesin. Amin. Şulay bolsun Hazret, indi bugünkü bizning tüp temamız, sorularda şuşa temaga jıyıldı, ol namaz. Sala hem bigrek de indi şuşa namaz vakitinde bula algan bik көңелле гамәл битендә үзе безгә фарыз булган гамәл, Раббыбызның ризалыгына ирештерә торган гамәл намаз. Әмма бик күп анда булырга мөмкин ялгышлыклар. Һәм шуннан да әле бүгенге җыелган сораулар ул аларның бер өлеше генә шушы тапшыруга дип кенә әзерләнгән. Дөрес әйткәндә үзебезнең дә намазларыбыз Аллаһ Тәгалә теге үзе кичерсен булган хаталарны дөрестәргә насип булсын. Бүгенге тапшыруда шушы намазыбызны камилләштерергә бер адым булса иде дигән ният белән башлап китәсе килә. Беренче сорау: нәрсә ул гомумән намаз? Шуннан башлыйк әле. Нәрсә ул намаз? Кемнәргә ул фарыз? Ничек үтәлә? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Әлбәттә намаз мәсьәләсен караганда мин әлбәттә безнең үстебездә булган 5 багананы, безнең үстебездә булган җикләмәләрне дә карап узасым килә. Иң беренче әлбәттә без мөселман бәндәсе өстендә булган 5 багана, 5 эшләргә тиешле гамәл, гыйбадәтебез бар. Аның берсе әлбәттә беренчесе иман кәлимәсен әйтү. Беренчесе иман кәлимәсен әйтү. Адам баласы гомерендә бер мәртәбә булса да ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән иман кәлимәсен әйтергә тиешле. Яисә әшһаду ан ла илаһа иллаллаһ әшһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ дигән иман кәлимәсен әйтергә тиешле. Бу һәрбер мөселманның өстендә булган беренче багананың беренче шарты һәм инде өстендә булган бурыч адам баласының бу фарыз гамәл. Фарыз гамәл, ягъни бу адам баласы мөселман бәндәсе моны эшләргә тиешле һәм икенче адам баласының мөселман бәндәсенең эшләргә тиешле бер гамәле, бер гыйбадәте ул да булса намаз. Намаз, ягъни көнгә 5 вакыт намаз уку һәрбер мөселман бәндәсенең өстендә булган бурыч. Алдагы бурыч әлбәттә Алдагы бурыч малы, милкәте булса закат малы, закат садакасын тапшыру. Һәм алдагысы әлбәттә Рамазан шәриф айы керде исә ураза тоту, фарыз уразасын тоту, һәм мөмкинлеге акчасы булса, барырга мөмкинлеге булса хаҗ сәфәрен кылу. Адам баласының яңа бер өстендә булган бурыч, ул да булса Рамазан шәриф айы керсә ураза тоту, һәм инде соңгы адам баласының өстендә булган бурыч, ул да булса хаҗ сәфәре кылу. Мөмкинлеге булса, акчасы булса, барырга мөмкинлеге булса, адам баласының өстендә зур бер йыла, зур бер гамәл, гыйбадәт ул да булса хаҗ сәфәре кылу. Бу һәрбер мөселманның өстендә булган бурычлар. Инде бүгенгесе тапшыруда без намазга күбрәк тукталырбыз. Намаз ул әлбәттә безнең өстебездәге зур бер бурыч. Һәр кеше көненә 5 вакыт намазны башкарырга тиешле. Бу адам баласының фарыз гамәл өстенә йөкләтелгән. Аллаһ Раббыбыз тарафыннан безгә Миграҗ кичәсе көнендә әмер ителгән. Аллаһ Тәгалә тарафыннан пәйгамбәребезгә әйтелгән мөселман бәндәләре көненә 5 вакыт намазны башкарсыннар дип әмер кылынган гамәл, гыйбадәт бу фарыз гамәл. Әлбәттә, элек безнең пәйгамбәр Миграҗ кичәсе булган чыга кадәр адам балалары, мөселманнар 50 вакыт намаз укый торган булганнар. 50 вакыт намаз укый торган булганнар һәм шушы Миграҗ кичәсендә Аллаһ Раббыбыз белән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга очрашу мөмкинлеге, шундый мөмкинлек насип була. Һәм әлбәттә шушы вакытта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сорый Аллаһ Раббыбыздан: безнең өммәтемә, минем өммәтемә
шушы намаз җәннәткә кертә торган бер гамәлне, бер гыйбадәтне иләт дигәчтән соң Аллаһ Раббыбыз намазны аңа йөкли һәм әлбәттә 50 вакыт намазны йөкләгәннән соң адам баласы шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шатланып Аллаһ Раббыбыз яныннан киткәндә башка пәйгамбәрләр әйтәләр: "Я Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, синең өммәтең бу гамәлләрне башкара алмас. Синең өммәтең 50 вакыт намазны һәр көнне башкара алмаслар, алар динне ташларлар. Бар Аллаһ Раббыбызга янәдән мөрәҗәгать ит, шул намазларны әзәйтүне сора", дип аңа мөрәҗәгать итәләр. Һәм әлбәттә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яна берничә тапкыр Аллаһ Раббыбызга мөрәҗәгать итә, сорый, шушы намазларны әзәйтүне сорый. Һәм инде азаккы шиктә Аллаһ Раббыбыз шушы 50 вакыт намазны 5 вакытка калдыра. 5 вакытка калдыра һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яна Аллаһ Раббыбыз яныннан киткәннән соң башка пәйгамбәрләр әйтәләр: "Эй пәйгамбәр, эй Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, син тагын бер тапкыр мөрәҗәгать ит әле, тагын бер тапкыр сора әле Аллаһ Раббыбыздан, бәлки шушы 5 вакыттан да әзәйтер", дип. Һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мин инде ыялам", ди. "Мин инде ыялам, Аллаһ Раббым 50 вакыттан 5 вакытка калдырды, мин инде тагын бер тапкыр барып Аллаһ Раббымнан сорарга ыялам, шуңа күрә безнең өммәтебез 5 вакыт намазны үтәр", дип шатланып, әлбәттә шушы җәннәткә керә торган бер гыйбадәтне, нигъмәтне безгә әлбәттә алып ирештерә һәм инде безгә китереп җиткерә. Әби бабаларыбыз динебез тарафыннан безгә кадәр килеп җиткән. Шуңа күрә безнең өстебездәге һәрбер мөселманның өстендәге бурыч, әгәр дә ул адам баласы үзен мөселман дип таный икән, үзе иман китереп ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга зат юк, Мухаммад аның илчесе дигән кәлимәне әйтеп аңа инана икән, бу бәндәнең өстендәге бурыч көнгә 5 вакыт намазларны торгызу. Һәм әлбәттә намазлар фақат фарыз гамәлләр генә түгел, фарыз намазлары гына түгел, сөннәт намазларыбыз бар, нәфил намазларыбыз бар, алар бик күп. Шуңа күрә һәрберсен әгәр дә инде кемнеңдер мөмкинлеге бар икән, сөннәт, нәфил гыйбадәтләрендә торгызса, бу инде әлбәттә саваплы гамәлләр иншааллаһ. Безнең инде әлбәттә без беләбез, менә шушы намаз укыр өчен кайбер шартлар кирәк дип әйтик инде. Шушы шартлар арасында әлбәттә беренчесе ул ритуал чисталык булса, тәһарәт яки анда гусул яки таяммум турында сүзне әйтәбез. Икенчесе ул урынның чисталыгы, киемнең чисталыгы дип әйтәбез. Һәм менә инде безнең беренче шушы сорауда шушы урынның чисталыгы белән бәйле хәзрәт, үзебезнең инде тамашачыдан килгән сорауны укып китәсем килә. Пешрак җирдә намаз укыра ярамый диләр. Ничек берәр җирнең пешрак яки нәҗесле булуын аңларга. Мәсәлән, урманда намаз укыганда анда нәҗес күренми дә. Әмма башка күзгә күренмәгән нәҗес җиргә сеңгән булу да бар бит. Бу ширакта менә ничегрәк башкарырга намазны сорау бирәләр. Аллаһның рәхмәте булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның бер хадисе бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ат-тухуру мифтахус-салах, ас-салату мифтахуҗ-җанна". Ягъни тәһарәт намаз ачкычы, намаз җәннәт ачкычы. Ягъни тәһарәт дигәндә чисталык, паклык ул намазның ачкычы. Ягъни намазыбыз дөрес булсын, төзек булсын дисәк, безнең тәнебез дә чиста булырга тиешле, һәм әлбәттә укый торган урыныбыз да, киемебез дә, һәрбер шушы укый торган тирәлегебез дә чиста булырга тиешле, һәм инде бу намазның ачкычы булып тора. Инде дөрес намаз, төзек намаз булса, намазыбызны Аллаһ Тәала иншалла кабуллардан кылып, без әлбәттә алдагы урыныбыз инде җәннәт, ягъни җәннәтнең дә ачкычы шушы намаз. Намаз да сыралачак, бөтен кылган гамәлләребез дөрес булып, кылган изгелекләребез, эшләгән эшләребез төзек булып, укыган намазларыбыз да дөрес булып, Аллаһ Тәала кабуллардан кылса, иншалла безнең урыныбыз җәннәт, җәннәтнең ачкычы кулыбызда дигән сүз. Шуңа күрә әлбәттә монда паклык турында да бара. Паклык дигәндә без инде моны киемнәрдән дә алырга кирәктер, чөнки фақат шушы укый торган җирлек кенә түгел, инде киемнәрне дә алырга кирәктер. Киемнәргә килгәндә дә әлбәттә бу сорауга килгәндә, турыдан шушы сорауга килсә, кая гына намаз укысак та безнең җиребез чиста булырга тиешле. Чиста дигәндә бу инде теге кайчандыр анда бәлки нәҗес түгелгәндер дип, яисә ниндидер бер яисә теге эттер, башка төрле хайваннардыр үтеп киткән дип, яисә инде этнең берәр төрле ярамаган, ягъни тәһарәтне бозатырган әйберләре теге төшкәндер дип уйларга, безнең әлбәттә монда бардыр дип уйларга хакыбыз юк, ләкин инде без белмибез анда ниндидер теге чисталык, әгәр дә инде теге турыдан күренеп тора торган нәҗес булмаса, монда инде чиста дип моны танырга кирәк. Инде теге урмандамы, яисә башка төрле җирләрдәме укыган вакытларда, әгәр дә теге табабыз икән берәр теге чистарак урын, кырырак урын дип әйтик, шушы урыннарда укысак хәерле. Инде
кайбер галимнәр әйтәләр, кыры нәҗес, нәҗес түгел диләр. Ягъни кыры нәҗес дигәндә теге кипкән нәҗес дип әйтеп алырга кирәк. Ниндидер бер теге юеш нәҗес түгел, ә инде кипкән нәҗес дипне күз алдында тоту кирәк. Әгәр дә кыры нәҗес икән, ул вакытта инде ул нәҗестән саналмый. Һәм инде урманда, башка җирдә укыган вакытны ул бит инде теге яңгырлар да явып тора, ул инде чистарып та тора, һәм инде ул теге нәҗес ул юылып та тора дигән кебек. Шуңа күрә бу урыннарны чиста дип танырга һәм инде намазларны, гыйбадәтне башкарырга. Намаз укыганда инде әлбәттә теге бәдрәфтә яисә инде юына торган җирләр мунчаларда әлбәттә намаз укылмый. Шуңа күрә анысын да истә тоту кирәк. Һәм инде ул нинди генә җир булса да, чөнки безнең өстебездә бирелгән бит безнең өстебезгә йөкләтелгән бурыч, 5 вакыт намазыбыз, бөтен җир шары мәчет диелде. Кая гына телибез, шунда намаз укый алабыз. Өйдәме ул, урамдамы, бакчадамы ул, кая телибез, шунда без намаз гыйбадәтен тыргызырга тиешлебез. Вакыты кирде икән, намаз вакыты, ул вакытта без инде аны тәһарәтле, гөселле, тәһарәтле икәнбез, без аны намазыбызны башкарырга тиешлебез. Иң беренче чиракта теге җирнең чисталыгында һәм инде үзебезнең тәнебезнең чисталыгында карарга кирәк, киемебезнең чисталыгында карарга кирәк. Кай вакыт теге җирнең чисталыгын карыйбыз да, үзебезнең теге тәннең, киемнең чисталыгына бик каты игътибар бирмәүчеләр дә бар. Шуңа күрә һәрбер әйбернең чисталыгы, паклыгы булырга тиешле. Үзебез дә пак йөрергә тиеш, чөнки ислам дине ул паклык дине. Паклык, чисталык дине. Һәрбер нәрсәдән менә намаз вакытында без бит намазга кергәндә тәһарәт алабыз. Тәһарәт алабыз, чистарынабыз. Шуның сыман без теге дөньялыкта яшәгәндә дә гөнаһларыбызны кылабыз икән, инде бер кичкенә гөнаһлар бар икән, шушы эшләгән изгелекләребез белән, намазларыбыз белән без үзебезнең шушы гөнаһларыбызны чистартабыз. Паклыйбыз, иншалла, безнең Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны шушы намазларыбыз бәрабәренә иншалла гафулардан кылачак. Шуңа күрә кемнәрдер ниндидер гөнаһлары бар икән, ниндидер бер гөнаһларга дучар булганнар икән, эшләгәннәр икән берәр төрле гөнаһлар, алар инде кичекмәстән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, Аллаһ Тәгаләдән тәүбә кылып сорауда кирәк, һәм инде һәр вакытта да чиста, пак булып, һәм инде пак күңел белән сорарга кирәк. Фақат теге юынып чыгып тиз генә мин сорап алыйм әле Аллаһ Тәгаләдән дип түгел, ә инде күңелең белән ышанып, Аллаһ Тәгалә миңа ярдәмен бирә, Аллаһ Тәгалә миңа ярдәмен күрсәтә дип әйтеп, чиста, пак күңел белән сорасак, иншалла Аллаһ Тәгалә һәрбер дугаларыбызга да җавап бирә, иншалла кылган гыйбадәтләребезне дә, гамәлләребезне дә кабул кылачак. Амин, шулай булсын да, инде без беренче 2 шартны әйтеп киткәннән соң, әйдәгез инде алар искә төшереп үтик, теге калган бүтән 6 шартны искә төшерик. Менә нинди шартлар кирәк намаз укыр өчен? Намазның шартларына килгәндә, шартлары аларның әлбәттә берничә шарты бар. Шартларга килгәндә, беренчесе әлбәттә безнең тәһарәтле булуыбыз, икенчесе киемнәребезнең чиста булуы, өченчесе гаурәт өлешләребезнең ябык булуы, ягъни киемле булуы. Хатын-кызлар булса, алар инде үзләренең гаурәт өлешләрен беләләр, кайсы өлешләр күрсәтергә, башка кешегә күрсәтергә ярамый. Алар инде аны намаз вакытында да ябык булырга тиешле, алар үзләре генә укыган вакытта да ябык булырга тиешле. Алдагысы әлбәттә аның ният, безнең инде намазыбызның ният белән башларга тиешле, һәм инде алдагысы кыйбланы табу, кыйбланы дөрес иттереп табылган булырга тиеш, һәм инде соңгысы ул да булса безнең вакыты кергән булырга тиеш. Намазның вакыты, чөнки безнең бар вакытлар, намазның укырга ярый торган вакытлар бар, һәм намаз укырга ярамый торган вакытлар бар. Шуңа күрә шушы вакытларны да карап укылган гыйбадәт, укылган намаз иншалла Аллаһ Тәгалә каршында кабуллардан була. Амин, шулай булсын. Хәзрәт, инде икенче сорау шушы килеп ирешкән. Һәр рәкъгатьтә икенче сүрә итеп, ягъни Фатиха сүрәсеннән соң бер үк сүрәне укырга ярыймы? Мондый сорау белән мөрәҗәгать итүчеләр әлбәттә мәчеткә дә бар, мәчеткә дә килеп сораучылар бар. Хәзрәт, менә мин әле генә намазга бастым, әле генә укырга тотындым, менә Фатиха сүрәсен беләм һәм Ихлас, теге безнең татарлар арасында инде Көл-Хуалла дип әйтәләр, инде Көл-Хуалла сүрәсен, Ихлас сүрәсен беләм. Мин шушы 2 сүрә белән генә намаз укый аламмы дип мөрәҗәгать итүчеләр бар. Әлбәттә, әгәр дә адам баласы әле генә намазга килгән икән, әле генә намазларын укый башлаган икән, бу вакытта ул рөхсәт ителә, чөнки инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям дә бер вакытны аның теге шәкертләре, сахабалар тарафыннан әйтелгән сүзләр бар. Бер вакытны иртәнге намазда 2 тапкыр 2 рәкъгатьтә дә бер үк сүрәне укыган, ләкин сахабалар әйтәләр, без анардан сорамадык, бәлки ул аны белеп укыгандыр, бәлки ул аны ялгышып укыгандыр дип әйтәләр. Бәлки аны белеп укыгандыр, бәлки ялгышып укыгандыр, шуңа күрә без аны сорамадык дип әйтәләр. Һәм инде монда Пәйгамбәрбез башка сүрәләрне белми дип түгел, ә инде башка сүрәләрне дә белә, ләкин бу иртәнге намазда ул шулай итеп укыган, шулай итеп намазны башкарган. Шуңа күрә инде әгәр дә кемдә кем
әлегә башка сүрәләрне белми икән, шушы 2 Фатиха сүрәсен һәм инде башка бер сүрәне генә, Зәм сүрәне генә белә икән, ул вакытта ул инде шушы сүрәне укып, башка рәкъәтләрдә дә шушы бер үк сүрәләрне укыса да бернинди зыяны юк. Әгәр дә инде ул белә икән, башка сүрәләрне белә икән, башка төрле 2 рәкъәттә дә аерым башка сүрәләрне укыса хәерлерәк һәм дөресрәк. Шуңа күрә әгәр дә кемдер инде менә бүген генә намазга бастым да мин бөтенесен ятлап бетерә алмыйм, әле миңа авыр, шуңа күрә мин аны башламыйм инде, укымыйм инде дияргә түгел. Әгәр дә бер үк сүрәләрне укып инде намазны башкара икән, бернинди зыян юк. Иншалла Аллаһ Тәала гафу кылучы, Аллаһ Тәала намазларыбызны да, гыйбадәтләребезне дә кабул кылучы иншалла. Амин, шулай булсын да, инде эшеннән дә Аллаһның китабын укырга, китабын ятларга һәрберебезгә насыйп булсын. Әле ул Коръан ятлау үзе бер гыйбадәт. Иншалла һәрберебезгә Аллаһ Тәала киләчәктә аңлы рәвештә шушы китап белән якыннан танышырга насыйп итсен. Алдагы сорау хәзрәт, намазда сүрә укыганда ялгышып китсәң, әстәгъфируллаһ дип яңадан башларга буламы? Мондый сорауны беренче ишеттем, беренче күрәм, үземә дә кызыклы. Намазда әлбәттә андый әйбер бар, чөнки теге кайбер кеше әле кемдер беренче кергән башлаганда гына, яисә хәтта күп тапкыр укыган вакытта да, мәсәлән, һәр вакытта да бер үк сүрәне теге ешрак кабатлап укыганда да кай вакытны теге онытып җибәреп, тукталып калырга мөмкин. Инде җәмәгать белән укыганда ул әле имам укып барганда арттан кемдер туктап теге әйтеп җибәрергә мөмкин. Инде кемдер үзе генә укыганда да ялгышып битәргә мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә адам баласы кемдер мәсәлән укып ялгышты икән, тукталып калды икән, әгәр дә ул 3 аяттан да күбрәк укыган булса, ул вакытны әле теге рукук, сәҗдәгә китеп намазны дәвам итәргә мөмкин. Әгәр дә инде ул 3 аяттан да күбрәк укымаган икән, кыскарак укыган икән, ул вакытны шушы урында туктап, бисмилла әйтеп башка сүрәне, яисә инде бисмилла әйтеп киридәннән башлап, аннан соң инде ул киридән башлаганнан соң бәлки исенә төшеп дәвам итеп китәр. Шуңа күрә башлап укый, яисә инде башка сүрәне башлап бисмилла әйтеп башка сүрәдән үзе белгән, үзенә якын булган сүрәне укый да шулай итеп намазын дәвам итә. Менә монда әстәгъфируллаһ дип яңадан башларга буламы дигән, бу чиракта менә бу артык сүз булмыймы намазда? Бу артык сүз була, шуңа күрә монда әстәгъфируллаһ түгел инде, туктарга да шушы кая тукталып калды һәм инде яисә бисмилла әйтеп башка сүрәне укый, яисә инде киридән шул ук сүрәсен башыннан ук укый башлый да шулай итеп дәвам итә. Һәм инде менә әйтеп киттегез, 3 аят турында, ягъни бу шулай кагыйдә булып бара, инде бер бик озын аят, мәсәлән, аятул курси дип әйтик инде, яки инде 3 кыска аят турында сүз бара, ягъни кул хуаллаху ахад, Аллаһу самад гына җитми, инде 3 аят кирәк. 3 аят булырга тиеш. Яисә яисә инна атайнакал кәүсәр, фасали раббика ванхар, инна шанияка хул абтар мәсәлән. Үзе 3 аят, мәсәлән, тулы сүрә булып санала. Инде нинди соңгы кыска 3 аят дигәндә, минем үземнең ишеткән бар менә галимнәрдән Фалак сүрәсе белән чагыштырып була дип әйттеләр. Кул аузу би раббил фалак. Менә бер аят. Шуның кадәр кыскалыкта 3 аят укысаң, менә шул җитә дип әйтәләр. Инде иншалла монысы турында да бәлки сораулар булыр, сөйләшеп китәрбез. Алдагы сорау кичәк буладыр. Иншалла хәзрәт менә сез әйтәсез бит инде мәчеткә килеп еш сорыйлар, еш намаз турында монда сорау биргәннәре бармы икән? Үземә дә кызыклып китте әле. Намаздан соң тәмәке тартырга мөмкинме дигән. Мондый сорау буенча Рамазан шәриф аенда гадәттә шундый сорау белән мөрәҗәгать итүчеләр бар, чөнки адам баласы теге сәхәрдән алып акшамга кадәр ураза тота да, аннан соң уразадан соң мин акшам намазын теге авыз ачып ифтар кылам да тизрәк ашамыйчы, намазны укымыйчы чыгып тәмәке тартып керсәм ярыймы дип сораучылар бар. Бу мәсьәләгә килгәндә, тәмәке тарту мәсьәләсенә килгәндә, тәмәке тарту бу инде мәкрух гамәл. Мәкрух, ягъни эшләмәсәң хәерлерәк булган гамәл, ягъни мәкрух дигәндә моны аңларга кирәк, әгәр дә инде мәкрух ешрак кабатланса, ул харамга да китерергә мөмкин. Ягъни бу мәкрух мәсьәләсенә килгәндә, тәмәке тарту мәсьәләсенә килгәндә, тәмәке тарту ни өчен мәкрух санала? Чөнки ул кешенең Аллаһ Тәала тарафыннан биргән сәламәтлегенә зыян салуны китерә. Ягъни Аллаһ Тәала безгә тәнебезне безгә бирде бүләк итеп, ягъни кире кайтарып бирү шарты белән. Кайчандыр без ахирет дөньясына күчәчәкбез, Аллаһ Раббыбыз каршысына басачакбыз. Шушы вакытка кадәр безгә шушы бу дөньяда яшәгән дәвердә Аллаһ Тәала безгә моны бүләк итеп, аманат итеп бирде. Бу безгә тәннәребезне. Шуңа күрә без аны ничек бар, никадәр без аны сәламәт килеш саклый алабыз, шул кадәр сәламәт килеш сакларга тиешлебез. Инде тәмәке бу
Тәмәке мәсьәләсенә килгәндә, тәмәке инде ул безнең тәнебезгә зыян китерә. Безнең тын юлларыбызга, сулыш юлларыбызга зыян китерә торган гамәл. Шуңа күрә бу гамәлдән тиз арада арынырга тырышырга кирәк. Әгәр дә инде кемдер яшь вакытында белмичә ничектер шушы юлга кирип киткән икән, ул инде ничектер тиз арада бу юлдан арыну кирәк, чөнки инде бу рөхсәт ителмәгән гамәл һәм мәкрух гамәл. Инде намаздан соң тәмәке тартырга ярыймы дигәндә, бәлки ул хәзрәттән җавап китә торгандыр, тәмәке тартырга ярый, рәхәтләнеп тартсагыз була дип, аннан соң инде бөтен кешегә әйтеп, мин менә хәзрәт әйтте, тәмәке тартырга ярый икән. Намаз эчендә генә ярамый икән, намазны булса икән. Намаз эчендә туктап тәмәке тартырга ярамый икән, аннан соң тәмәке тартырга ярый икән дип, бәлки шундый җавап китәләр торганнардыр. Юк, ләкин безнең инде тәнебез безгә Аллаһ Тәгаләдән бирелгән икән, шуңа күрә без аны сакларга тиешле, якларга тиешле, төрле вакытта да нинди генә мәсәлән авыру булса да, авыруга эләксәк тә, чөнки безнең бит истебезгә йөкләтелгән, әманәт бирелгән, берәр авыру булды икән, авыруга дучар булдык икән, без аны тиз арада дәваларга тырышырга тиешлебез. Табибларга барыпмы, үзебезме берәр төрле лечениясын алырга тиешле. Бу безнең истебездә бирелгән, йөкләтелгән бурыч. Инде тәмәке тартып без үзебезгә зыян салабыз дигән сүз. Шуңа күрә бу гамәлдән, бу эштән ерак булу кирәк. Әгәр дә инде кемнәрдер тәмәке тарталар икән, бу эштән арыну ягын, арыну юлларын эзләргә кирәк. Һәм инде тәмәке тартмыйча да матур гына, шатлыклы, куанычлы гомер кичереп була, гамәл кылып, ибадәт кылып вакытларыбызны уздырырга була. Ул тәмәкене кайберәүләр әйтә, мин тартмыйча тора алмыйм ди. Кемнәрдер чит илләргә барганда, мәсәлән, самолетта барганда да мәсәлән тәмәке тартмыйча күпмедер анда очалар, хәтта кайберәүләр берәр тәүлек буена очучылар да бар. Тәүлек буена тәмәке тартмыйча оча, аннан төшкәннән соң инде ничектер үзенә нәрсәләр җитми сыман. Шуңа күрә ураза тотучылар да бар. Мәсәлән, көне буе тәүлек буена ураза тота, ул анардан, чөнки кешенең үзенең эчендә бер теге нәфесе бар. Нәфес инде аны һәр вакытта да теге тәмәке тарт дип әйттереп тора, ләкин инде кеше адам баласы әгәр дә шушы нәфесен тыйса, ул бөтен нәрсәдән иншалла ул шушы тәмәкедән дә арына ала. Шуңа күрә нәфесне күбрәк тыярга тырышырга кирәк, һәм инде бу явыз гамәлдән, шушы мәкрух гамәлдән арыну якларын карарга кирәк. Нәфескә кирип китсәк, тагын кызыклы сораулар әлбәттә бик күп. Ул нәфесне ничектә булса теге кулга алу, күңел хасталыклары дигәндә темалар бар бит инде, күбесе шушы нәфес белән бәйле. Әлбәттә, шуннан да нәфесне теге бәйгә алып куйсак, үзе бер күркәм гамәл, ләкин аның турында бәлки әле киләчәктә сөйләшербез. Хәзер инде тагын алдагы сорау кешесе килә. Һәр вакыт эшкә уйларым борчый. Истигъфар да укып карадым, нишлим икән? Бу эшкә уйларым, Аллаһу галим, бәлки инде гомумән борчыдыр, инде бәлки инде намаз вакытында борчыдыр. Ике якта карап китсәк була. Эшкә уйлар мәсьәләсенә килгәндә, ул мәсьәләдә шулай итеп җавап бирәсем килә. Эшкә уй дигәндә кешенең күңелендә тынычсызлык бардыр бәлки бу кешедә. Бу бәндәгә әйтәсем килә, бу кешегә әйтәсем килә, җавап бирәсем килә шулай. Әгәр дә бу монда теге мин ират кеше яисә хатын-кыз кешедә дип теге аңлатылмаган, әгәр дә бу кешенең гаиләсе юк икән, тормыш иптәше юк икән, ир кеше булса, тормыш иптәше табу кирәк, хатын-кыз булса тормышка чыгу кирәк. Һәм инде әгәр дә инде аларның гаиләләре бар икән, шушы гаилә булган өстенә дә әле күңелләре борчылып, теге ичке хисләре, хис тойгылары үзләрен борчып тора икән, бу вакытта бәлки берәр эшкәрә торган хәзрәткә барып укытып караргадыр, эшкәртеп караргадыр, бәлки Коръән аятлары белән шифа табырга тырышыргадыр. Безнең халык бит ниндидер бер борчу булса, күңелендә борчу булса, яисә кичкенә генә булса да, яисә берәр төрле авырту булса, тиз арада больницага барып, больницадагы табиблардан ниндидер бер дарулар алып, шулай итеп күңелен тынычландырырга, яисә инде үзен дәваларга тырыша. Инде безнең бит истебездә бурыч Коръән аятлары бар, хәтта ишеткәнегез дә бардыр, Коръән аятлары белән шифа табу. Коръән аятлары белән дә шифа табырга мөмкин. Шуңа күрә билгеле аятларны күп итеп укып, яисә аятел курсине мәсәлән 7 тапкыр, 12 тапкыр укып, суга укып өреп, шушы суны эчеп тә дәваланырга мөмкин, күңел тынычлыгы табырга мөмкин. Шуңа күрә Коръән аятларын күбрәк укып, яисә үзебез күп белмибез икән, ул вакытта инде хәзрәтләрдән укырга сорап, яисә шушы эшкәртү мәсьәләсендә дә карарга кирәк. Шул вакытта иншалла Аллаһ Тәгалә үзенең тынычлыгында, күңел тынычлыгында, һичке хисләрендә иншалла бу бәндәгә иншалла җайлар, Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен бирсен һәм иншалла киләчәктә тыныч,
тату гомер кичерергә Аллаһ Тәала ярдәмчел кылсын. Амин шабысын. Шуннан да инде эшкә уйлар, гомумән теге күңел тыныч булмау, шулай ук соңгы арада теге еш популяр булган сорау минемчә, чөнки еш бирәләр ул сорауны бигрәк тә күңел тынычлыгын ничек табыйк икән дип инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде безнең үз Хозур ТВ тамашачыларында шулай рус телендә болезнь нafs дигән программа бара. Менә нәкъ күңел хасталыкларын чистарту турында шулай ук аны карарга сезгә киңәш итәм. Бик тирән яктан без аны ачарга тырыштык. Хәзрәт, алдагы бик кызыклы сорау ул каза намазлары турында. Каза кылганда укылмаган фарыз намазларын да укыргамы яки инде сөннәтләрдә укыламы диелгән. Каза намазларына килгәндә, каза намазы моны инде аңлатып узасым килә. Каза намазы нинди намаз икәнлекне аңлатасым килә. Каза намазы менә без шушы тапшыруның башында да әйтеп уздык. Адам баласының өстендә 5 фарыз гамәл бар. Иртәнге намаз, илә намазы, икенде намазы, акшам намазы һәм ястү намазлары йөкләтелгән. Әгәр дә адам баласы кемдә кем, мәсәлән, иртәнге намазны үз вакытында укый алмый икән, яисә илә намазын үз вакытында укый алмый икән, яисә башка намазларны үз вакытында укый алмый икән, ул намазларны шушы вакыты чыкканнан соң булса да, ул аны кич беләнме, үзенең вакыты булганнан соң, аларның барсында бергә җыепмы, яисә аерым-аерыммы, ул аны укырга тиешле. Каза намазы дип әйтәбез, ягъни вакыты чыккан намаз инде каза намазы булып санала. Әгәр дә иртәнге намаз безнең укылмыйча калган икән, таң атты икән, димәк инде безнең ул намазыбыз казага калды дигән сүз. Без аны каза намазы дип укырга тиешле. Шушы каза намазларын укыганда сөннәт намазлары әлбәттә укылмый. Фақат фарыз намазлары гына башкарыла. Казага калган икән, ул вакытта инде фақат фарыз намазларын гына башкарабыз. Камәт төшерелә дә һәм инде фарыз намазы укыла, һәм инде шуның белән тәмам була бу каза намазы. Ләкин инде кайбер кеше уйлый, әй мин бөтен намазымны казага калдырыйм әле, бөтенсен җыеп укыйм әле дип әйтүчеләр дә бар. Кайберәүләр мин кичкә генә кайткачтан бөтенсен 5-сендә җыям да укыйм дип әйтүчеләр бар. Ләкин намазның, һәр намазның үзенең вакыты бар. Һәр әйбернең үзенең вакыты бар, һәр нәрсәнең, теге авырту кешенең дә лечениянең үзенең вакыты бар. Үзенең вакыты бар. Мәсәлән, кайбер кеше, әй мин әле авыртмыйм әле мин авырта башладым гына, мин әле тереләчәкмен, әле бер-ике атнадан соң гына үземә күрә дәваны ала башлармын дип әйтәләр дә, оннан соң бик каты авырый башлыйлар һәм инде ул кешегә күбрәк кирәк булачак шушы авырудан чыгарга. Инде намаз мәсьәләсенә килгәндә дә, әгәр дә адам баласы бер тапкыр каза калдыра башлый икән, ул инде аңа теге бер җиңеллек кебек тоячак һәм инде ул аны һәр вакытта да калдыра һәм киләчәктә бәлки бөтенләйгә теге ташларга да мөмкин намазларны. Шуңа күрә һәр вакытта да үз вакытында намазларыбызны укырга тырышырга кирәк. Әгәр дә инде ниндидер бер аңлашылмаучанлыклар аркасында, яисә кеше авыртыпмы, яисә ниндидер бер юлда булыпмы, яисә сәфәрдә булыпмы, шулай әгәр дә намазлары кала икән, ул вакытта инде аларның менә шушы фарыз намазларын гына башкаралар, инде сөннәт намазларын калдыралар. Алар инде тулы шушы үз вакытында укыганда гына укыла торган иншаллах гыйбадәтләр, гамәлләр. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям сөннәт гамәлләрен кай вакытны калдыргалаган, ягъни аны фарыз дип кешеләр кабул кылмасыннар, аны укырга кирәк икән, безнең истебездәге бер йөкләмә икән, без аны калдырга тиеш дип уйламасыннар, бу сөннәт гамәл генә булсын өчен диеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи кай вакыт сөннәт гыйбадәтләрен калдыргалаган. Шуңа күрә әгәр дә инде казага калган вакытны фарызларын гына үтәсәләр дә бер нинди дә иншаллах гөнаһсы булмас. Аллаһ Тәала гафу кылучы, гөнаһлардан Аллаһ Тәала гафулардан әйләсен. Амин, шулай булсын. Алдагы сорау: намаз вакытында авыз ачып иснәү мәкрух булуын беләм. Тәһаҗҗүд намазы вакытында авыз ачып иснәү рөхсәтме? Ни дисәң дә, без бит аны йокыдан соң укыйбыз диелгән. Менә Монда авыз ачып иснәү мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә бу авыз ачып иснәү бу инде шайтан гамәле диелде. Шайтан гамәле диелде Пәйгамбәребезнең хәдисләрендә. Пәйгамбәребезнең укучылары да шулай дип әйтте. Бу шайтан гамәле, ягъни кешенең авызы ачыла икән, яисә иснәнә икән, ул вакытта бу бәндәгә шайтан, хәтта теге шайтан көлә дип тә әйтелгән җирләре бар. Бу бәндәдән көлә дигән кебек тә әйтелгән җирләре бар. Шуңа күрә авыз әгәр дә ачыла икән, бу фақат шушы
шушы тәһәҗүд намазында гына түгел. Тәһәҗүд намазы мәсьәләсен генә бу шушы сорау бирүчебез әлбәттә күтәргән, ләкин бу тәһәҗүд намазында гына түгел, иртәнге намазда шулай ук без йокыдан торгачлан укыйбыз. Һәм инде башка намазларда да кемдер бәлки намазга кадәр ятып торырга мөмкин, йоклап алырга мөмкин, һәм инде ул авыз ачылырга мөмкин. Йоклап алмаса да, хәтта намаз укый башлаганнан соң кешенең авыз ачылырга мөмкин. Әлбәттә бу шайтан гамәле, ләкин инде әгәр дә адам баласының шулай авызы ачыла икән, шушы иснәнә икән дип әйтик, иснәнгән вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, аны тыйыгыз диде. Ягъни авызыгызны ачып, иркенләп иснәмәгез, ягъни авызыгызны ябып, шушы теге иснәнүне туктатырга тырышыгыз диде. Хәтта әгәр дә сезнең җайлы булса, ул вакытны яисә уң кулыгызның учы белән аны теге авызыгызны ябып торыгыз, яисә сул кулыгызның арткы ягы белән теге ябып торыгыз, шушы иснәнүне тыйып торыгыз диелде. Хәтта намаз вакытында да әгәр дә без намазны укыйбыз икән, намаз вакытында да әгәр дә авызыбыз ачып иснәнә икән, ул вакытны кулыбыз шушы истә булган уң кулыбыз белән без аны авызыбызны ябып тыйып торырга тиешлебез. Бу фақат шушы тәһәҗүд намазына гына карамый, башка намазларда да бу инде иснәнүдән ярак булу кирәк, ләкин инде иснәнү инде ул кешенең физиология, аны инде үзгәртеп булмый, ул инде бер вакыт җитте икән, ул инде аның кешегә шулай килә, шуңа күрә инде аны Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча авызны тулы ачып түгел, инде бераз гына тыярга тырышырга кирәк. Алдагы сорау: Илә намазын укыганда беренче 4 рәкъәгать сөннәтне укымыйча, калган 2 рәкъәгать сөннәтне укырга гына ярыймы? Ярый дип әйтеп тә була, ләкин тулысынча аңлатырга да кирәктер. Ярыймы дигәндә, алай да ярый. Әйе, мин әле менә алдагы сорауга да җавап биргәндә әйтеп уздым, сөннәтләрне калдырсак та мөмкин диеп. Инде һәрбер илә намазында түгел, инде теге кай вакытны ашыкканда, мәсәлән, бүген шулай ук бер мәчеткә йөрүче бер апай килеп сорау бирде. Хәзрәт, менә минем эш вакытым башлана сәгать 2-дә. 2-дә эшкә киткәнче мин намазны укыйм, минем барырга да вакытым кала. Менә фарызны гына укырлык анда 10 минут кына вакытым бар. Мин иркенләп укысам, бер 20 минутлап укыйм. Инде кыска фарызны гына укысам ярар микән дип сорау биреп килеп китте. Шуңа күрә, әгәр дә инде вакыты юк икән, аның вакыты кысан икән, ашыга икән каядыр, ул вакытта әлбәттә шушы илә намазының шушы 4 рәкъәгать сөннәтен калдырып, аннан соң инде 4 рәкъәгать фарызны укып, аннан соң инде 2 рәкъәгать сөннәтне укыса да иншалла гөнаһсы булмас. Ләкин инде моны һәр вакытта да шулай уку дигәнне аңларга түгел. Кай вакытны әгәр дә инде мөмкинлегебез бар икән, мөмкинлегебез булмаганда кай вакытны төшереп калдырсак та ярый. Әгәр дә инде мөмкинлегебез бар икән, аны тулысынча укырга кирәк. Бу иншалла саваплы гамәл. Инде алдагы сорау: таравих намазын витрдан соң укып буламы? Таравих намазын витрдан соң да укырга мөмкин, ләкин инде витр ваҗибкә кадәр әгәр дә укылса хәерлерәк һәм дөресрәк. Әгәр дә намазлы кул астында булмаса, берәр кәгазь генә алып, аның өстенә маңгайны тидереп укырга ярыймы? Бу мәсьәләдә әлбәттә, ләкин теге ниндидер пак урын булса, чиста пак урын булган очракта, аның йөзгә шушы намазлыкны хәтта куймыйча укысаң да бер нинди зыяны юк. Бу инде намазлык урынына кәгазьне тотам, намазлык шарт икән, намазлыксыз намаз укырга ярамый икән дип уйлаучыларга аңлатып узасым килә. Әлбәттә, бу намазлык булу, намазлыкта намаз уку дигән әйбер ул намазның шарты түгел. Намазның шартларын менә без әле генә алдагы сорауда санап киттек. Аның шартлары айырым, аның шартлары башка. Шуңа күрә урынның чиста булуы да җитә, намазлык булмаса да намаз укырга мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә хәтта Пәйгамбәрбез вакытында теге ташны бер якка төртеп, шушы җирдә дә намаз укылганнар, намаз кылганнар, намазларын башкарганнар. Шуңа күрә әгәр дә кемдер теге маңгайы белән шушы җиргә тияргә уңайсызлана икән, ул вакытта әлбәттә чиста кәгазь куеп, шушы кәгазьгә йөзен, ягъни маңгайын тидереп намаз укыса да бер нинди зыяны юк, алай укырга рөхсәт ителә. Һәм инде хәзрәт, альхамдулилла, менә намаз турында бүгенге тапшыруда соңгы сорау, инде вакытыбыз чыгып килә, нәкъ менә шуны белән бетербез дә. Намаз вакытында башка начар уйлар килсә, бу намазны бозамы?
намаз вакытында башка уйлар килү, бу инде һәрбер кешенең үзеннән, әлбәттә бөтен кеше тулы уйламыйча, фикерләмичә шушы намаз турында гына уйлап намазларын башкара алмый, чөнки Аллаһ Раббыбызның Коръән Кәримендә аятта бар, хушуг белән намазларыгызны башкарыгыз диелде, ягъни бирелеп башкарыгыз, намаз укыганда теге соңгы намазым кебек башкарыгыз диелде. Шуңа күрә намаз гыйбадәтләрен башкарганда әлбәттә бирелеп, намаз турында гына уйлап гамәл кылу, гыйбадәт кылу хәерле һәм дөрес. Әгәр дә башка ниндидер бер уйлар килә икән, бу намазны бозмый, ләкин инде савапны әзәйтә. Савапны әзәйтә, ягъни һәрбер намазның үзенә күрә бер савабы бар. Шуңа күрә әгәр дә без аны бирелеп укыйбыз икән, без иншалла тулы киенчә аның савабына ирешәбез. Әгәр дә инде анда ниндидер бер уйлар уйлыйбыз икән, яисә ниндидер игътибарыбызны башка җиргә юнәлтәбез икән, ул намазыбыз намаздан китәр, ләкин инде савабы әзрәк булыр. Инде менә бу фикерләр шуннан да керми түгел керә, менә искә төшсез уны сөйләгәндә пәйгамбәр заманында булган вакыйга, пәйгамбәрбез теге җәмәгатькә борылып әйтә бит әле, иншалла кайсыгыз бер фикердә кермичә намаз укыса, шуңа үземнең чапанымны бирәм дип, инде намаз укыганнан соң борылып сорый, булдымы шундый кешеләр дип, берәү дә булмый, һәм инде пәйгамбәр Әбу Бәкрдән дә сорый, әй Әбу Бәкр, синдә дә булмадымы дигәч, бер фикер керде, кайсы чапаным бирер икән, искесеме яңасымы икән дигән фикер керде башыма дип әйтеп куя. Шуңа күрә инде Раббыбыз Аллаһ шуннан да менә хушук белән намазларыбызны укырга насыйп итсә иде. Шуннан да альхамдулилlah менә намаз туган эшләп китсәң, сораулар бик күп, туп кына тора. Инде иншалла икенче бер тапшырырга күрешкәнче бүген сезнең белән саубуллашабыз. Монда килгәнегез өчен сезгә Аллаһның рәхмәте, бәрәкәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Аллаһның рәхмәте булсын үзегезгә. Аллаһ Тәала шушы тапшыруларны дәвамлы кылып, киләчәктә дә динебезне, ислам динен куәтләп яшәргә, гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшәргә һәр барчаларыбызга да насыйплардан әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Амин. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сыйрак тапшыруы иде исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта сездән килгән сорауларга җавап кайтаручы имамыбыз Ансар хәзрәт Мифтах Хафида, ул безнең үзебезнең Казаныбызның Мәрҗани мәчетенең имамы. Инде Раббыбыз Аллаһ аңа да тел ачкычлары биреп, гыйлемнәрен тагында байытып, шушында килеп, безнең белән сезнең белән уртаклашырга насыйп итсә иде алдагы көннәрдә дә. Саубуллашабыз сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.